Бүген тапшыруны авыл хуҗалыгыннан башларбыз. Республика кырларында хәл катлаулы корылык дәвам итә һәм ул киләсе ел уңышын шик астына куя. Сентябрьдә явым-төшем 48 мм булырга тиеш икән, быел ул 4 мм-дан артмаган. Хуҗалыклар тишелмәгән орлыкка киткән чыгымын саный һәм язын кабат чәчәргә әзерләнә. 10 миллион сумын югалткан оешмалар бар. 2023 сынау елы булып тарихка керәчәк. Май-июньдәге кырау, җәйге корылык, көзге яңгырларга өмет кенә булып калды. Табигатьтә һәм сатып алу базарында килеп туган хәл аграр тармакка ничек йогынты ясый? Рүзәл Шәрипов репортажы. Аны үсентесе чыккан уже берсенең, ул тик әзгенә булагы булган да. Берсе каптырып алган да инде. Хәзер уже үлгән инде уларлык. Башка ярамый. 10 майдан бирле яңгыр күрмәгән буа кырлары Мисыр далаларын хәтерләтәм. Бу басу фермер Илмаз Калимуллинныкы. Дым җитмәвен күрсәтү өчен җиргә көрәк кертеп карый. Көзге культураларны быел 500 гектарга чәчкән, бер ай узган, берни тишелмәгән. Ашлама кертү тракторларны ремонтлауга тотылган чыгымнарны санап 10 миллион сум киткән. Якын арада яңгыр яумаса, бу һавага очкан акча булачак ди. Быел чәчкән орлыгы ашыкмаса улышка ярамый инде, сулышлай каланы, язгына пересевать та бездә, и всё. Уже яровой будай була, а зимой булмый. А зимой будай на надо чисто как урожай да яхшырак була. Лишний тиге расход була инде безнең хозяйствога. 10 миллион юк сана. Кырда беренсерән менә шундый үсентеләр бар әлбәттә, ләкин беренчедән аларның яфраклары һәм тамырлары зәгыйф, ә инде икенчедән аларның яфраклары берәү-икәү генә кышны чыгар өчен алар ким дигәндә 3 булырга тиеш. Буада быел явым-төшем нормасының 10% да яумаган, технологияләр ярдәмендә генә уңышны гектарыннан 30 центнер җыя алганнар. Ашламаларга ышанып, августта 15 мең гектарга көзге культура чәчкәннәр. Моның өчен 360 миллион сум акча тотылган, әмма 100 кырның 20сендә генә берән-сәрән тишелгән. Сентябрь башындагы 2 яңгырның файдасы булмаган. Кичтән яуганны иртән җил киптереп бетерә диләр. Корылык быел гына түгел, былтыр да шулай иде. Секрет түгел, күп пересеваться ителде, күп бозылды. Былтыр да шулай кырга чәчкән идек. Быел да шулай яңгыр булмасын дип чәчтек. Әле пока китәбез яңгыр. Семиналар бит әле бердә шытмаганда. Тешләсәң шулт итеп сана торган иген ятанды. Көз кыры килгәнлектән быел республикада техник культураларны өзлексез җыялар. Буаның шикәр заводы каршында йөк машиналарыннан башка еллардагыдан озынрак чират хасил булган. Барысы да чөгендерне тибеп биткәнче тапшырмакчы. Җирдә дым булмагач, авырлыгы быел булайда 2 тапкырга кимегән. Фермер Ринат Гайднетдинов 150 гектар шикәр чөгендере чәчкән. Яңгырлы урыннарда гектарыннан 600 центнер уңыш алса, кыры җирдә 300 центнер гына чыккан. Шөгендердә удобрение бар, бөтен әйбер бар. Чисто, но яңгыр булмаган аркасында шөгендер үсә алмый. Яңгыр яуган урыннарда бик әйбәт. Яңгыр яумаганда где-то 300. Әгәр вакытында азатмасак, ул шөгендер үзенең весын югалта. Ник дисәң, һава торышы, җәйге температура в любом случае кибе. Шул кешета. Ашламасы да әрмәгән хәтта. Теләшенең алан хуҗалыгы кырларда капкара, шу бүләннәр генә яшәреп тора. Монда көзен 500 гектар орыш һәм 650 гектар будай чәчкәннәр. Нибары 5% тишелгән. Октябрьдә яңгыр яуса, бер өлеше чыгар дип көтәләр. Көзге будай тормаклануын язында дәвам итә алса, орыш белән хәл кыенрак. Кышкы салкыннар башланганчы тамыры формалашмаса, ул эшиячәк. Орышны чәчүгә киткән чыгымны санап карасак та, хуҗалык 5 миллион сум югалтачак. Беренчедән семинаның энергиясе була. Вакытына тишелмәгәч. Һәм инде бу үсератында киләсе уңышка зыян сала. Һәм инде һәрбер культураның үзенең вакыты бар, өлгерә торган. Шушы вакытка сыйышмаячак безнең. Быелгы елда туфракны менә инде зур кәзләр чыгара, техника бик каты имгәнде дисәң була. Аны агрегатларның техникасы инде 1-2 тапкыр рамнары өзелде, треннары төшеп калган булды. Таш кебек каткан җирне эшкәртә алмыйлар, агрегатлар софтан чыга. Бер тракторның двигателе ватылган, аны ремонтлау 500 меңгә төшкән. 2 елга чыдарга тиешле сука дисклары 1 сезонда тузган. Шулай итеп хуҗалыкта запас чәтләр өчен генә дә 1 миллион сум тоталар. Бу акчага яңа бер трактор алып булыр иде диләр. Срочный ремонт, ул бит срочный запчасть тавы тоже бик анда вакытта берне искит самира тиз-тиздән табыра кирәк, бәяләр кыйммәт алып кайтасың. Тем более хәзерне хранение куялар, аны бит хранение куйгач, кыш көне таң ремонтлар әле тагын өстәмә чыгымнар сорыячак. Бу көннәрдә республика картасы менә шундый сары төстә диләр авыл хуҗалыгы министрлыгында. Мисал өчен августта көнчыгыш районнар яшел булган. Бу анда аз булса да яңгыр яуганны аңлата. Татарстанның урта өлеше хәзер гомумән ак төскә якынлашкан. Бу Арча, Лаеш, Тәтеш районнарында яңгыр бөтенләй яумаган дигән сүз. Бер булып дип әйтгәндә, кереп әйбәт кенә яңгыр яуган
өлкә шушы Бөгелмә һәм Бөгелмәгә якын районнар. Бөгелмә, Ютазы, Азнакай районнары менә шу тураларда безнең ситуация более-менее начар түгел. Башка районнарда инде менә сез үзегез дә йөргәнсездер республика буенча, бигрәк тә менә безнең Буа зонасы, ул якта безнең язның беренче яртысында, җәйнең беренче яртысында анда явым-төшемнәр җитәрлек булса, инде икенче яртысында менә бу көзге көзге айларда инде сентябрь айларында анда гомумән шулай явым-төшемнәр булмады дип әйтерлек. Республиканың урта өлеше туры шулай ук яңгырларсыз, дымсыз тилмерә. Метеорологлар быел көз республикада берничә рекордны яңартты диләр. Уртача температура нормадан 4-7 градуска югары була. Сәбәбе көчле антициклонның хакимлек итүе. Көзен мондый һава торышы соңгы тапкыр 2015 елда булган. Көчле антициклон инде җимерләргә тиеш һәм безгә төньяктан менә полярный кушлык, облажный осадки алып килергә тиеш. Октябрь башыннан кояшлы көннәр, болытлы көннәр белән алышыначак һәм яңгырлар явым-төшем дефицитын шулай тулыландыра башлаячак дип көтелә. Температуралар инде күп еллык күрсәткечләргә якынлашыр дип көтәбез. Погодага без өйрәнергә тиешбез. Технологияларны үзгәртергә тиешбез, семиналарны карарга тиеш. Саратовская областька барып, Волгоградская областька барып белешергә кирәк. Ничек алар, нинди технологиялар белән алар урожай ала. Шуңа күрә безгә өйрәнергә кирәк. Пока вот көз бар, кыш бар дигән кебек. Синоптиклар октябрьнең беренче атналарына яңгыр вәгъдә итәм. Шунда җир дымга туеныр дип өметләнә игенчеләр. Әлегә бу авыл хуҗалыгы елы бары тик сынаулардан гына тора. Теләче һәм Буа районнарыннан Рүзәл Шарипов, Наил Абдуллин, Рамзли Гарипов, Игорь Романов, Адымнар.